Жанлы гараж кабызылды. Элек-электен уйлап табучыларга жанлы гаражлар ярдәмгә килгән. Ягъни һәм инженерикслар. Газ. Тяга. Рема. Диз. Һәм теге ничек әле? Әйе, мозго. Һәм игътибар. Баш инженер Тимми. Жанлы гараж. Шексіз дуслык. Тимми, тамашаларга теләмим, тик уенчыкларың бөтен өйдә таралып ята. Җыеп куй зинһар. Әни, сүз бирәм, барын җыярмын. Килештек. Ту-ту-ту. Жанлы гараж кабызылды. Эй, туктагыз. Ә минем джойстик кайда? Ә тышкан? Өстәреңдә актаруну фикере кемнең башына килгән икән? Минем яхшы кайчым кайда? Хромланган клаксоным. Һәм кайда минем стразаларым? Аңлашылмас жанлы. Рема лампамны кире кайтар, хәзер үк. Ә син минем батареяларны? Нинди лампа ул? Нинди батареялар? Стразаларны кем алды? Май бит бу. Димәк, бу газның эше. Нәрсә сөйләгәнеңне белеп сөйлә, мозго. Мин чиста. Бу майның хуҗасын эзләргә кирәк. Менә бите. Сәмсез. Мин слайм. Ишегездә нәрсә уланда? Бу бит минем кашым. Сезне ашыгыч рәвештә тикшерергә кирәк. Якынча фараз бик көчле тимер кытлыгы. Безнең коралларны нәрсәгә дип йоттыгыз инде? Шәхси шикләрне белмисезме? Минем дусларым роботлар да шулай дигән иде. Ни, бик үк дуслар да түгел инде. Сәлам. Сәлам. Кайшыгыз, тагын слайм. Шикләрне бозалар. Сез күрсәгез икән, алар шундый матур ярылып яталар. Мин түгел инде. Менә ничек? Син алар кебек матур түгел. Сине бераз үзгәртеп җибәрергә генә кирәк. Минемчә, бөтен сәбәп слаймның эчендә. Киемгә карап каршы алалар. Слайм, робот дусларың кебек матур буласың килә бит. Кая әле кая? Бераз кытыкларга мөмкин. Күбрәк эстетика, кәттәрәк дизайн. Менә инде тагын. Әйттем бит мин сезгә. Алай гына булмый шул. Эш шунда, ул бит. Ай, минем аягым. Тимми, әтиең тагын уенчыгыңа баскан. Жанлы гараж. Куркыныч бар. Көчәйткечләрем. Тимми, без сине өйдә көтәбез. Яхшы, әнием. Тагын бераздан өйдәге тәртипсезлек бетәр. Жанлы гараж кабызылды. Инженерикслар, сез кайда? Гафу итегез. Мин ялгыш кына. Минем шикләрем юк. Шуңа ул. Хәзер булышам. Бер-берегезгә тотыныгыз. Кулым. Минем кулым бар. Кызганыч минеке түгел. Әйе, дусларсыз калу, кулсыз калу. Кулсыз. Кайшыгыз. Минем шикләрем юк, шуңа ул. Кулым. Минем кулым бар. Дусларсыз калу, кулсыз калу. Я слайм, үз-үзеңне кулга алырга һәм шикләр куярга вакыт. Тим музыка. Тагын музыкага селкенеп тора инде.
улары стик. Үз тамғабызны қоябыз. Рейтланды! Қарағыз нәрсе алып келдім. Шандус ол қолын беріп кіре қалмай, өз ішінде болған әйбірлері білен де бөліше. Нишек сиңа, шәпме? Рәхмәт сиңа, баш инженер Тимми. Миңа ойыншыкларны җыярга йөгерергә кирәк. Сау бул. Сау бул. Қолымны тағын қайсығыз қысмады? Мен, тек менің қолым yok. Мультфильм Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде.